Biz gümümen avul жерінде нинди юлаларны саклап калынган, нәрсәләр бар, кайсы якта нәрсә бар, башта эзләнү эшен алып барабыз инде. Аннан соң алар белән сөйләшәбез һәм бергәләп исем сайлыйбыз. Бер исемгә тукталганчы, ул без бит инде бүген суккан палас өстендә йомры калаш. Biz кеттек, суккан палас нәрсә ул? Балалар бакчасыннан ук өйрәтә башлаган, күрдегез менә. Һәр берсенең үзенең формалар ясалган, балалар рәхәтләнеп 6 яшьлек балалар тиз-тиз генә палас сугып утыралар. Һәм йомры калаш. Ул нәрсәдән менә өйдә, яшәештә, тормышта безнең татар халкының элек бит чүпрә булмаган. Кулмак белән чүпрә ул зарарлы икән, бөтенебез дә беләбез чүпрәнең. Һәм менә кулмак белән ипи пешерү. Без аның бүтән серләренә бүген төшендек. Һәм һәр беребезгә кулмак бүләк ителде. Без инде кайткач та пешерә алабыз аны. Ничек әзерләнә, ничек пешерелә, ул ипи нинди тәмдә була, без бүтәнесен дә беләбез. Һәм менә шушы әйберләрне өйрәтү, күрсәтү. Безнең ул бит инде элекке яшәешебез, һөнәрләребез, алар барсы бертенсә бит файдалы булганнар. Бүген Зәй авылларында йөрибез. Үзебезнең телебезнең ничек сакланышын, чөнки монда төрле милләт халкы яши. Бер авылда гына ничә милләт халкы яши күреп торасыз. Һәм 18 балалар бакчасы бар Зәйнең үзендә. Шуның 17сен бергә җыеп карадык без. Һәм һәр бер ясыл бакчада татар теле ничек өйрәтелә, һәм анда ничек уеннар өйрәтелә, ничек җырлар өйрәтелә, бөтенесе татарча белүен карадык. Ул мәйданчыкларда булдыгыз, күрдегез, кызык бит. Һәр бала аннан соң менә әбиләрнең балалар янына кунакка килүен карадык. Һәм ул менә нәрсә күрсәтте, безнең күреп торасыз. Төрле милләт баласы үз милләтен бөтен нәкышләренә карап айыра белә. Һәм әбиләр ничек кабул иттеләр, һәр берсе үз биюен биеп күрсәтте, сөйләп күрсәтте үзләренчә. Менә булар барсы да безгә кирәк. Һәр милләт үзенең йөзен сакларга тиеш. Һәм менә безнең авылларда йөргәндә бу авылдан нинди фән эшлекләр чыккан, нинди билгеле кеше шәхесләр чыккан. Күрәсезме, нинди докторлар чыккан, нинди табиблар чыккан, нинди укытучылар, нинди хезмәткәрләр чыккан. Без ансын бөтенесен барлап барабыз. Таҗетдин Ялчыгылда булдык. Аның зираты да шунда менә безнең имәнле башта зиратыда һәм аның 7нче буын туганы да безнең белә булды. Гомумән бөтен яктан да һәм халык табибларында менә бүген барладык. Мөслим апаны без күрдек һәм бик нык горурлык хисе белән башкаларга да аңлаттык. Менә нинди шәхесләребез бар безнең, хатын-кызларыбыз нинди шәхесләребез бар. Һәм гомумән йолаларның сакланышы. Менә хәзер без басып торабыз сезнең белән Бигеш авылында. Бигеш авылында безнең башта сәхнәдә фольклор уйнанып, һаман инде менә ниләр ярминкәләр безнең сакланып калган 10 ел аларда үтә ул. Һәм аларда алар ничек сату итәләр, бөтенесен безгә күрсәтәләр, нәрсәләр җитештерәләр. Андый булган җирдә халык та остарак була. Чөнки аның сатыр өчен әйбер әзерли. Күп мәһнәрләргә өйрәтү. Менә шуңа күрә без ел сайын, елдан ел төрле җирләргә барып, төрле җирлектән үзенчәлеген карап, бер-беребездә аннан үрнәк алабыз һәм кайтып төрле җирләргә таратабыз. Менә бүген күрәсез, 32 районнан бар безнең Аккалфаклар. Һәм шул вакытта 5 регионнан. Бер регион, мәсәлән, Удмуртияның 2 җирлегендәге Аккалфагы, Самараның 2 җирлегендәге Аккалфаклар килгән безнең, Ульяннар килгән, аннан соң Марилар килгән. Гомумән монда күргәннәрне алар үзләренә кайтып тараталар. Бу безнең милләтебез өчен бик тә отышлы алымнар.